Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Шын җәй, рәхәт җәй. Быелгысын әнә шулай дип бәялисе килә. Ни өченме? Чөнки артык кызу да түгел, яңгырлары да кирәгенчә явып тора. Ә менә киләсе атнага яңгырлар азая дип фаразлый синоптиклар. Һава температурасы исә шул килеш кала. Көндезләрен 23-25 градус җылы булачак. Димәк, әкренләп печән чабыны башларга була дигән сүз. Бүгенге чыгарылышта. Язгы кыр эшләренә нәтиҗә ясар вакыт. Тәтеш районында узган зона киңәшмәсеннән безнең репортаж. Тигезлек һәм тирәнлекнең дөрес булуы гына җитми әле. Арчада иң оста сукалаучыны билгеләделәр. Күп еллык үләннәрнең чәчәккә бөреләнеп иң күп аксым туплаган чагы. Кадерле вакытны кулдан ышкындырмаска кирәк диләр алан хуҗалыгында. Бар, күр, өйрән. Аграр министрлык авыл хуҗалыгы белән кызыксынучыларны Агроволга күргәзмәсенә чакыра. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Быел белгәнебезчә язгы чәчү узакка сузылды. Шулай да туфракка салган орлыклар яхшы тишелеш биргән. Хәзер уңышны формалаштырыр вакыт. Әлегә һава торышы игенче файдасына. Шулай да үсемлекләр саклауга мохтаҗ. Нәкъ менә шул турыда фикерләшү өчен республикада зона киңәшмәләре башланды. Язгы чәчүгә нәтиҗәләр ясау, көзге культураларының үсү үзенчәлекләрен билгеләү, туфракның уңдырышлыгын арттыру. Бу һәм башка темалар турында тәтештә узган семинардан безнең репортаж. Күп кенә күрсәткечләр буенча алдынгылардан саналган Тәтеш районындагы семинарда якынча 11 районнан вәкилләр катнашты. Югары Ыслан, Апас, Буа, Чүпрәле, Камы тамагы, Койбыш һәм башка районнар өчен Колос агрофирмасының эш алымнары үтемле булырга тиеш. Чөнки биредә заманча технология кулланыла. Быел менә ничә әйтергә кирәк, без моны бер дә уйламаган идек, мондый хәлдә булмаган иде. Быел әзрәк озаккарак китте. Ник дисәгез, без аны 6 майларга бетерергә дип хыялланган идек. Ну, менә необычное явление, теге сазлык бит инде, болото. Шуңа күрә әйбәт кенә төгәлләдек. Бүгенге көнгә инде без барбер дә 120 килограммга җитербез дибез инде действующие вещества инде 1 гектарга. Бүгенге көндә инде менә азык әзерләү төрлеккә. Оннан соң защита растений инде. Шуның белән шөгыльләнәбез. Тәтеш районының Колос агрофирмасында инде 3нче ел рәттән махсус компьютер программасы кулланалар. Ул һәрбер кырдагы үсемлекләрнең сыйфатын, һава торышына бәйле үзенчәлекләрне, үсеш фазасындагы махсус үзгәрешләрне теркәп бара икән. Шуңа күрә әлеге программа белән эшләүчеләр цифрлаштыру төгәллекнең төп шарты булуына тулысынча инанган. Безнең хуҗалыкта 6500 гектар пашни, шуның 2100 гектары чәчелгән кизге будай, 600 гектар яровой будай, аннан соң 600 гектар арпа, 800 гектар чәчелгән чигендер. Шул чигендерләрдә, шул пассивнойлар белән инде эшләп ятабыз. Безнең былтыргы авыр елда да, кырылык елында да без зерновойларны алдык 50 центнер гектарыннан, шекер чигендерен алдык 500 центнер гектарыннан. Быел, Алла теләсә, еллар бик уңышлы булса, күбрәк алырбыз дип уйлап торабыз. Колос хуҗалыгында бары тик югары уңдырышлы сортлар белән генә эшлиләр. Соңгы 1-2 ел дәвамында Даниядә җитештерелгән шикәр чигендерерлыклары кулланыла. Язгы будайга килгәндә исә Рима, Любава сортлары югары уңыш биргән. Ел саен авторның үзеннән оригиналь сортлар алып ишетү, төрле тәҗрибәләр үткәрү үз нәтиҗәсен бирмичә калмый әлбәттә. Ләкин моңа ирешү өчен туфракны, шытып чыккан үсемлекне дөрес итеп ашлау югары уңыш алуда төп шартларның берсе булып кала. Без туфракта активизировать итсәк процессына, шушы семинарлар белән биоудобренияларны кертеп сразу биофунгицидлар белән и защита и питание без растениянең уже корневой системасына, это мощная развитая корневая система була, толчок бирәбез. Если растениялар, үсемлекләр безнең иммунитет аларын югары икән, алар бернинди авыруга бирешмиләр. Шуңа күрә кем семиналарын шушы биопрепаратлар белән эшли алмады, хотя бы по фазам вегетации обязательно биопрепаратлар белән эшләргә кирәк. Ни өчен? Потому что только яровой пшеницаның 6 фазасын выявили ученые, икесе аның основной, 4-се вспомогательный. Шулай ук киңәшмәдә чәчүлекләрне иминиятләштерү, орлыкларның сыйфатын тикшерүдә яңа лаборатор алымнар куллану буенча да күп кенә сораулар яңгырады. Оештыручылар һәрберсен бәйнә-бәйнә аңлатты.
иң мөһиме, агымдагы елның 1 сентябреннән яңа федераль закон гамәлгә керер дип көтелә. Аның нигезендә махсус электрон дәүләт системасында теркәмичә орлыкларның 1 генә килограммында чәчәргә, эшкәртергә яки сатарга рөхсәт булмаячак. У нас есть определенные. Әлбәттә, инде чит илдән кайтартылучы орлыклар буенча бездә айрым авырлыклар бар. Бертөкле культураларга килгәндә, ул алай ук сизелмәй. Әлеге проблема күбесенчә яшелчәләр, аеруча шикәр чөгендеренә кагыла. Хәзер без бу мәсьәләләрне җайга салу буенча эшлибез. Моннан кала, колхоз хуҗалыгы вәкилләре үзләрендә булган техника белән дә таныштырырга өлгерде. Монда урып җыю комбайннары, заманча тракторлар, туфракны эшкәртү җайланмалары да бихисап. Иң мөһиме һәрберсенең үз әһәмияте. Бер ишләре гербицидлар белән эшләү өчен каралган булса, икенчеләре исә терлек азык әзерләүдә кулланыла. Техника буенча карата без соңгы елны бик күп жаңа техникалар алдык. Безнең 14 жаңа опрыскивательләребез бар. Ул самоходный дип атала. Шуның өчен гербицидный, инсектицидный обработкалар вакытында үткәрәбез. Җегетләребез бөтен ниләргә уйылган, аны бик тә опытныйлар. Шуның өчен аны барга бик тә кыенлык күрмәйбез. Бөтен специалистлар, агрономнар, үзебезнең директорлар килде җыелышып, бер-беребездән карагач, кеше ничек эшләгәнне карап кайтабыз. Монда күп фунгицидлар белән эшлиләр, удобрениялар эшлиләр, листовой диагностикалар ясыйлар. Хотя ул безнең районда әле пока юк, кертергә маташабыз гына. Монда күп специалистлар килгән, үзләренең приборларын аңлаталар, ученыйлар бар, үзләренең приборларын предлагать итәләр. Шуңа күрә монда семинар совещаниялар бик кирәк. Икенчедән инде бу авылда эшләгән кешене дә уята төшә. Менә безнең үзебезнең район белән чагыштырганда, без әле зерноуборочный комбайларны уборкага битен тоже күп вакыт калмый, күп булса инде ул 1 айдан кимрәктер дә дип әйтергә була, уже вакыт калып бара. Менә монда инде уже бөтен зерновой комбайны чыгарып бастырганнар. Шулай, төрле районнардан җыелган авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең һәрберсе дә әлеге киңәшмәдән үзләренә бик күп файдалы мәгълүмат алырга өлгерде. Барлык районнарда да югары уңыш алыр өчен мөмкинлекләрне тудырып торалар. Ләкин иң мөһиме, яңгыры да вакытында явып, җиле дә вакытында исү кирәк. Туфрак эшкәртү механизаторларының осталыгыннан тора. Дөрес, җир эшкәртүнең төрле ысуллары бар хәзер. Әмма чыгымлы булса да, сөрү алымын онытып бетермиләр әле. Шул ук суканы гына алыйк. Эшкә тотынганчы тракторында суканы да дөрес итеп җентекләп килергә кирәк. Узган атнада Арча районы механизаторлары шул эш белән мәшгуль булгандыр. Быел Ташкишу хуҗалыгында сукачылар ярышының чираттагы 4нчесе үткәрелде. Бу эшнең нечкәлекләре белән без дә танышып кайттык. Ярый. Әйбәт. Канагат мен. Әйбәт, тигез чыкты үзе. Аллаһка шөкер. Эшләгән эшең үзеңә ошаса, башкаларның да күңеленә ята дигән сүз. Наил Садриев сукачылар ярышының узган елгы чемпионы. Шуңа күрә быелгы бәйге Наил хезмәт куйган Ташкишу хуҗалыгында үткәрелә. Сукачыларга куелган таләпләр дә саллы. Мәсәлән, эшкәртелгән котлам 20 см тирәнлектә булырга тиеш. 1-2 см аерма булса, күз йомарга мөмкин әле бәяләүчеләр. Шуннан да артыкка китмәү мөһим. Беренчесендә без развальный баразаны карыйбыз. То есть 2 якка ашып куя да инде, шуның тигезлеген карыйбыз, тирәнлеген карыйбыз, ничек ашканлыгын карыйбыз. Шундан соң инде икенче тип шундый безнең карый торган һәм бал бирә торган юнәлеш ул ансы әйбер. Шул развальный баразаны мотор итеп тигез иттереп каплап кую. Тигез иттереп каплап кую да идеально тигез буларга тиеш 3-4 проходта инде. Һәм шундан соң развал китә инде итергә. Эшкәртеп барга круговую. Монда инде без самый главный карыйбыз тигезлекне, иң беренче и тирәнлекне. Һәр катнашучыга туры пычмаклы кишәрлек бүленгән. Алар берничә әйләнештә шул кишәрлекне тигез итеп сукалап чыгарга тиеш. Әлбәттә, моның өчен механизаторның да, тракторның да яхшы әзерлекле булуы шарт. Шул билгеле булуга числасы ничәсе сука ярышы, шуңа бер атна алдан әзерләнә башларга кирәк инде. Башта тракторны җуарга кирәк, ремонтларга биярга кирәк. Яңа тракторга булса ярар, ул тракторга искерәк. Минем менә Техосмоторда тикшерәләр. Техосмоторда шуннан бал куела. Бөтен утларын, ниләрен, путевкаларын ниләр булырга тиеш. Әнә шул, беренче буразнаны сызганда сука туфракның каты катламына эләксә, кырыйга тартып ала ди механизаторлар. Ул бөкрене җир башына чыкканчы тигезләп бетереп булмый икән. Шуңа тракторның тәгәрмәчләрен киңәйтеп куйган Наил. Колеядан төшеп җөрергә уңайрак. Яңгырлар яуса да сукаларга җиңелрәк барбер. Атыда киңәйтмәсәлән, колея өстендә җөрергә кирәк, кайырып төшерә ул. Булай уңайрак. Монда хөкемдарларга да бик уяу булырга кирәк. Чөнки кемнең ничек сукалаганын көндәшләреңдә игътибар белән күзәтеп тора.
Шөп үләннәренең җир астына кереп китүен шунысы карыйбыз инде, растительный остатоклар калмаска тиеш. Шуннан соң суканның кирип китүе, чыгуы, шуның карыйбыз да инде именно аларга берилгән участок, прямоугольный участок әйтик. Менә андалар ничек тигез иттереп эшли, ансы уже кырый-кырыйларыннан күренә, тигезлеге күренә. И в общем, сукаланган җире матур, таләпкә туры килгән булырга тиеш. Орча районында быел сукачылар ярышы 1 еллык тәнәфестән соң 4нче мәртәбә үткәрелә. Бүләкләре дә саллы. Беренче урынга 10 мең сум, икенчегә 7, өченчегә 5 мең сум. Абсолют җиңүчегә тәкәдә бирелә. Быелгысы ярышларда безнең 16 трактор катнаша. 15 инде безнең ире хуҗалыклардан һәм менә бер фермер хуҗалыгыннан шулай ук бер трактор катнаша быелгысы елда. Без инде менә бераз алданрак үткәргә тиеш. Без узган атнаны планлаштырган идек, барысы да бездән генә тормый, Аллаһ Тәгаләдән тора. Инде ул яңгырлар булу сәбәпле без менә узган ел кир алмадык, узган атнаны бу басуга кир алмадык. Шул сәбәпле менә бер атна чигәргә туры килде. Инде безнең тракторлар узган атна ук шушы таш кишү хуҗалыгына китерелгән иде. Инде хуҗалык җитәкчеләренә рәхмәт, аңлап барысындагын. Инде бераз гына эшләргә дә эзлеклек килгәндер, ансыз була алмый. Безнең шушында тракторлар бер атна торды. Инде андый-мондый моңзарлар ишетелмәде. Игенчелектә төп фигура механизатор. Белгеч кушканны җиренә җиткереп башкарырга кирәк. Бүген кырларда тигез тишелеш биргән игеннәр нәкъ менә механизаторларның хезмәт нәтиҗәсе. Шәшкән механизатор белән әйләнеп чыктык. Шәшүрләр әйбәт, матур тишелделәр. Хәзер инде кырткычларга каршы, шүбләннәргә каршы эшкәртү бара. Булай табигать шартлары уңай килсә, уңыш әйбәт булыр дип уйлыйбыз. Хәзер җир эшкәртү агрегатларының ниндиләре генә юк. Әмма көзге зәпне сукадан башка күз алдына китерүе кыен. Ташкишу хуҗалыгы да яңа агрегатлар алган быел. Алары туфракны язын эшкәртү өчен кулай. Менә бу культиватор бер юлы берничә хезмәт башкарырга сәләтле. Быел Росагролизинг программасы аркылы Артис Поволжье компаниясыннан ПЧП 4,5 дигән углевитер алдык һәм КСУ-11 дигән культиватор алдык, предпассивной. Культиватор белән быел яз көне без 1200 гектар җир культивация ясадык. Бик шәп агрегат, артыннан чәчеп бардык сразу, тырмалау кирәк түгел. Артында тырмасы бар, катогы бар. Шундый комбинированный агрегат бик яхшы, әйбәт күрсәтте үзен. Менә бу шезел агрегатын көз көне туфракның өске катламын тирәнрәк йомшарту өчен кулланачаклар. Хәзер үзегез беләсез, бәяләр кыйммәт, ничек итеп чыгымнарны янга калдыру турында уйланмый хәлең юк. Быел без 5 тоннага якын горючий экономия иттек. Менә шушы мин аны күрәм, шушы КСУ-11 агрегаты тарафыннан булгандыр дип. Шизелниене үзең карашыч. Шизелния безнең алдында агрегатлар белән эшләгән юк әле. Менә бу быел Алла бирсә зәпне күп басуларны шул агрегат белән тирәнәйтергә дип уйлап торабыз. Хөкемдарлар сукаланган кишәрлекләргә бәя биргән арада ярышта катнашучыларның беләк ныклыгында тикшереп карадылар. Концерт программасы белән үрелеп барган конкурслар механизаторларны чын мәгънәсендә ял иттерде. Быелгы сукачылар ярышының җиңүчесе булып Гарипов фермер хуҗалыгы механизаторы Илнур Гайнетдинов танылды. Аңа акчалата премия һәм тәкә тапшырдылар. Республиканың барлык хуҗалыклары да терлек азыгы әзерләргә кереште. Күп еллык үләннәрнең нәкъ менә чәчәккә бөрелгән вакыты. Белгечләр әйтүенчә, үсемлекнең иң күп аксым туплаган мәле. Әнә шул кадерле вакытында кулдан ышкындырмаска кирәк тә инде. Без булган Теләче районының Алан хуҗалыгында да шуны максат итеп куйганнар. Узган кыштан соң аларның да азык запасы калмаган диярлек. Димәк, сыйфаттан тыш күләм ягыннан да куарга кирәк була. Алан хуҗалыгында быел тагын ниләргә игътибар итәләр? Тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Алан хуҗалыгының 80 гектарлы люцернакыры. 2 ел элек чәчелгән яшь культура яхшы үсеш алган быел. Салкынча, яңгырлы яз күп еллык үләннәрнең өлгерү фазасын 15-20 көнгә тоткарлаган. Мондый күренеш терлек азык әзерләү өчен бик кулай булды ди хуҗалык белгечләре. Үсемлекнең пока чәчәк атмаган, бутонизация вакыты как раз менә килеп кенә җитә әле. Бу инде үз чиратында суык булу сәбәпле үсемлек чәчәк атмады просто. Чәчәк атмады и наоборот үсте ул, массаны җыйды. Менә бу безнең быелгы елда люцерна гектарыннан 15-18 центнер бирде. Узган елны ул 60 центнер гына. Хуҗалык люцерна уруга керешкәнче кәҗә үләненнән һәм көзге арыштан синаш салып өлгергән инде. Хәзер менә монысын вакытында сыйфатлы итеп базга салып кую бурычы тора. Кичә җыгылган культура менә бу узынлыгы 55 сантиметр. Анализга тоже тикшерелде. Монда басуда булган килеш протеин 1 кг күрмәдә 24% тәшкил иткән.
Синаш чокырынан тоже алып текшердик, анда 20 булды уже. Бул теге үз вакытында алына дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, үскән үләнне вакытында сыйфатлы итеп алу өчен техник егәрлек кирәк. Бу алан хуҗалыгының иң ерак басуы. Синаж базына кадәр 12 чакрым ара. Ташырга машиналар җитешмәсә, читтән дә чакырырга туры килә, ди Алмаз Фәсхетдинов. Безнең әлегә кадәр 3 кормоборочный азык әзерләү техникасы иде. Аның берсе КСК инде. Ул бүгенге таләпләренә туры килми, искергән иде. Шуңа күрә быел инде Росагролизинг программасы буенча 17 миллионлык полиси комбайн алдык. Хәзер бүгенге көндә безнең 3 комбайн Өлгерәме соң техникаларын бар? Техника өлгерә. Ташу техникасы асы инде шагыртабыз читтән дәген. Яңа комбайнны Рауил абый Гарифуллинга ышанып тапшырганнар. КСКда эшләгән елларында яхшы хәтерли әле Рауил абый. Ә менә яңасын бик уңайлы, кеше өчен эшләнгән дип бәяләде. Әйбәт комбайн яңа, бу эшләп була инде. Туратуларын ничек безгә баклау кирәк? Туратулар да әйбәт, бөтенесе кнопкада әйбәт инде бөтен ни. Компьютерда. Яңа техниканың хезмәт җитештерүчәнлеге дә югары. Көн саен 20-25 машина төяп җибәрәм ди Рауил абый. Иң мөһиме, ташучылар ягыннан тоткарлык юк. Димәк, эшне дөрес оештыра җитәкчеләре. Иртә яздан кыр эшләрендә, аннан соң печән басуында үтә Рауил абыйның көннәре. Өйдәге малларында терлек азыгы белән хуҗалык тәэмин итеп тора диде. Кырда урылган үләнне дөрес итеп базга салуда зур тырышлык сорый. Мондагы эшне баш мал табибы Сәйдәш Дәүләтшин үзе контрольдә тота. Терлекнең сәламәтлеге яхшы азыкка бәйле булуын иң яхшы аңлаучы да мал табибы бит. Кышлатучырының бөтен серләре ашатудан. Бөтен безнең хәзер шприц тып йөргән замана түгел. Хәзер бөтен ударны кормление бирә кирәк. Кормление, сбалансированный кормлениега. Когда яхшы кормашаганда синең малларың да сәламәт була. Синаж өчен тиешле препаратны туратканда комбайн үзе кушып тора. Шулай уңайлырак. Күрәсез, базның бетон диварларын да кара пленка белән каплыйлар. Булай эшләгәндә аның хезмәт итү вакыты күпкә арта диләр хуҗалыкта. Электән синаж базларын төне буе таптатырга кирәк дип өйрәттеләр. Алан хуҗалыгында мондый эш алымында үзгәрткәннәр хәзер. Масса кайта тора, безнең мәңгәрә торган бу техникалар тигезлиләр. Тигезләр 20 см калынлыкта. Шуны безнең 150, 700 тапты. Эштән соң иде кырдан кайтып беткәч, кырдан бер 4-5 сәгать безнең так 700 тапты. Потому что без аны теге төне буе таптата башлаган идек. Безнең теге, килеп аңлаттылар, что ул губка шикелле, içine hava кертә, лучше эш беткәннән соң 4 сәгать таптага җитә. Лучше полиэтиленә ябып куярга кирәк. Кем белән генә әңгәмә корсаң да, быел терлек азыгын булдыра алганча күбрәк әзерләп калырга кирәк диләр. Бәхәсләшмим. Узган кыш булган барлык запасларны йотты. Бу нисбәттән алан хуҗалыгы да искәрмә түгел. Шулай да сөт савуны киметмәгәннәр. Быел исә 1 еллык үләннәрнең дә, кукурузның да мәйданнарын арттырганнар. 103% белән чыктык. Сөтне киметмәдек. Кормаларны җиткердек. Быел инде ала бирсә бетте инде кормалар. Кормалар бетте. План бар безнең 19 000 тонна синаж силос белән кирәк. Шуны инде хуҗалыкның ихтияҗын каплап 1 еллык, ел ярымлык синаж белән силос әзерләп дигән өмет бар. Бүген әзерләнгән азык аксымга бай, шунысы куандыра. Аны даими лабораториягә биреп тикшертеп торалар. Моны район авыл хуҗалыгы идарәсе дә күз уңында тота. Чөнки узган кыш терлек азыгын кайбер хуҗалыкларга сатып алып ашатырга туры килгән. Синажны сатып алырга туры килде кайбер хуҗалыкларда. Инде әйтергә кирәк, безнең запаслар бар иде. Шул запаслар нигезендә чыкты күп хуҗалыклар. Инде без менә куябыз быелга безнең кышлатучырына 26-27 центнер берәмлектә чыгарга кирәк корм. Инде бүгенге көндә, но без куябыз план итеп 37-38 центнер бер шартлы терлеккә дип әйтергә кирәк инде. Шуңа күрә планнар зурдан, инде азык әзерләүне көч шундый зур нигә куябыз, зур планга куябыз. Кайбер хуҗалыкларның быел терлек азыгы әзерләүне яңгырлар тоткарлый диюләре килешеп тә бетми. Җәйге яңгырның бер вакытта да артык булганы юк әле. Иң мөһиме эшне дөрес итеп оештыра белү генә кирәк. Әле печән чабарга, синаж салырга тотындылар гына. Ә менә республикада тиешле күләмнең 12%-ын әзерләп тә куйганнар инде. Күп еллык үләннәрнең уңышы мулдан быел. Мәсәлән, Әтнәдә 32 000 тонна, Әлкиләр 23 000, Балтачлылар 26 000 тоннадан артык синаж әзерләгән. Азнакай хуҗалыклары да калышмаска тырыша. Бүген алар 14 000 тонна синаж, 400 тонна печән туплаган. План буенча ел ярымлык азык запасы булдыру өчен 110 000 тонна синаж, 100 000 тоннага якын силос салырга кирәк. Азык әзерләү белән бер рәттән чәчүлекләрне тукландыру, чүп үләннәренә, ширләргә каршы көрәш алып баралар. Барлыгы
30 000 гектар мәйданда эш башкарылды һәм погода һава торышлары рөхсәт бергәндә дип әйтәбез инде. Бу эш тукталмый, төнлә басамнан эшләр төнлә бара. Умарта кортларына зыяны тимәсен өчен без инде 100% төнләштерергә тырышабыз. Сыйфатлы тірлік озығы біріншіден молларның сәләмәтлігі, икенчеден мул продукция шығанағы ол. Хужалық білгішлері орнында екен, нәтиже ұзақ күттірмейшек. Өз ішіне берілген тәжірибелі білгішлеріні топлай білерге керек сол. Сыйыр сүтіні бұзауға деп бергенін білеміз. Узған атнада бұзау алу ұсталары Бейіктау районындағы элита нәсіл предприятиесіне жиылды. Бириде һәр районнан келген ясалма ұрлықландыру технологлары, зоотехник селекционерлар күш сынашты. Бөйенкінде генетика деген әбір бар. Генетиканы дөрес иттереп куллану авыл хуҗалыгында именно сыерларда нәселле тыкымлы сыерлар белән бөйенкендә каплату, алардан яхшы бозау алу, шушы бозауларны дөрес иттереп үстерү, сез әйтәсез менә дөрес привес алып үстерү, анысында бөтенсе генетика белән бәйле. Шуңа күрә мондагы конкурста катнашучылар булар бөтен сливкалар инде бөйенкендә тоже животноводство дип әйтергә кирәк. Бу специализация бөйенкендә бик востребованный ул бөйенкендә авыл хуҗалыгында. Бәйін конкурсантлар менә алар бүгенкендә 97 кеше килгәннәр монда. Алар белән сопровождающийлар кешеләр, 43 кеше. Һәрберсенең дә күзләре янып тора. Һәрберсе беренче урын алабыз дип килгәннәр конкурсантлар. Кичле специалистлар на самом деле республикабызда бүгенкендә кичле специалистлар составы. Алар бүгенкендә монда килеп яңалыкны да өйрәнеп китәләр. Онытылган әйберләрне яңадан искә төшерәләр дә, шуңа күрә бөтен теге учет әйберләрендә ничек нинди үгезләр белән эшләү, кайсы сыерларда дөресрәк подбирать итү өлешен. Монда потому что бу һәрбер әйбер тонкий әйбер, шуңа күрә бөтенесен изучать итеп, бөтенесен карап, бәйенкендә монда применять иткән технологиялар үзләренә кайтып кулланалар. Аннан соң зур эшкә ирешәләр инде шушы әйберләрне кулланып. Кайсы гына тармакны алма, хезмәтне нәтиҗәле итү юнәлешендә яңалыклар бихисап. Иренмә, барып күр һәм өйрән генә. Тиздән, ягъни 6 июльдән 8 июльгә кадәр Казан Экспо үзәгендә Агроволга халыкара авыл хуҗалыгы күргәзмәсе узачак. Икенче мәртәбә үткәрелүче күргәзмә аграрчылар өчен нинди яңалыклар тәкъдим итәчәк? Гүзәл Хөсәйнова белешеп кайтты. Игенчелектән башлый. Күп еллык тәҗрибә кыры дип аталган бу кишәрлектә берничә җитештерүченең хезмәтен чагыштырып күрсәтәчәкләр. Һәр белгеч үзләре өчен кулай булган ысулны сайлый алачак. Кишәрлек күп еллык кыр дип атала. Демәк, андагы үсемлекләрнең үсү процессын берничә ел дәвамында күзәтеп булыр ди оештыручылар. Мы сейчас как раз стоим на площадке. Без хәзер басып торган җирдә тагын бер яңалык, бу дәүләт сорт сынау полигоны. Монда дәүләт сорт сынау комиссиясе, Татар авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты, Россия авыл хуҗалыгы үзәге үз хезмәтләрен күрсәтәчәк. Биредә безнең шартларда үсә торган төрле культураларның 200 дән артык сорты чәчелгән. Бөртекле, кузаклы, томыразык культураларның барысында Россия селекционерлары тәкъдим итә. Былтыргы традицияны дәвам итеп, быел да нәселле мөгезле эре терлекләр арасында бәйге үткәреләчәк. Монда алдынгы хуҗалыклар иң күп сөт бирә торган сыерларын алып киләчәк. Бүгенге көндә күп хуҗалык бер төрле ашату усулын куллана. Терлекләр ел дәвамында фермадан чыкмый, бетонда ята. Бу исә малларда еш кына тояк авырулары китереп чыгара. Шуңа да соңгы вакытта ветеринар ортопед эшенә ихтыяҗ артты. Впервые мы будем проводить. Быел беренче тапкыр ветеринар ортопедлар арасында ярыш үткәрәчәкбез. Татарстанның һәрбер районыннан белгечләр киләчәк. Бу бер яктан бәйге булса, икенчедән яңа эшли башлаганнар өчен мастер-класста булыр дип өметләнәбез. Гомумән алганда, Агроволга кунаклары 48 гектарлы мәйданда урнашкан тәҗрибә чәчүлекләрен, яңа төр техника үрнәкләрен күреп, заманча күргәзмә комплексында урнашкан эшлекле форумда катнаша алачак. Быел Россия компанияләре белән бер рәттән Белоруссия, Казахстан, Төркия, Кытай, Иран, Корея компанияләре катнашырга теләк белдергән. Күргәзмәгә килүчеләр өчен керү ирекле. Аның өчен бары тик agrovolga.org сайтында теркәлергә генә кирәк. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Безгә сорауларыгыз булса, рәхим итегез. WhatsApp номерын экраннарда күрәсез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.